2 август хатırda мотор мезгилләре беләгенә калсын, саулармысыз? Көннең яхшы үтүендә ТНВның да өлеше булсын дигән өметтә сезнең өчен мазара тапшырган иҗат төркеме Луиз Закир ва Илдар Кыямов хезмәт куялар. Әлеге авыл мәгърифәтчеләре байлары белән генә түгел, һөнәрчеләре уңган халкы белән дә дан тота. Әтнә районы Олы Мәңгәр авылы тарихы белән танышырбыз. Ишек алдында музей. Мондай бер ишеткәнегез бар иде мәле. Ә менә балык бистәсе Тәберде Чаллы авылында яшәүче Илшат Шәйдуллин үзе теләп экспонатлардан күргәзмә булдырган. Ачык музей экспонатларын Зәлия Галиева күреп кайтты. Саратский яшел гармун көмеш кыңгыраулары. Шул көмеш кыңгырауларының кичке яңгыраулары әллә нишләтә күңелнән. Фронтовик шагыйрь Фатих Кәрим исемен йөрткән урамның тарихын барларбыз. Татар халкы авыл белән тыгыз бәйләнештә булган, бүген дә шулай һәм киләчәктә дә шулай булачак. Шуңа авыл тарихларын барлау бик мөһим эш. Казан ханлыгы чорында нигез салынган Әтнә районы Олы Мәңгәр авылы тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калганын хәзерге минутларда белербез. Тарих авылдан башлана. Әтнә районы Олы Мәңгәр авылында туган якны өйрәнүнең әһәмиятен яхшы аңлыйлар. Әлеге авыл тарихын беренчеләрдән булып мәгърифәтче, тарихчы, галим Шиһабетдин Мәрҗан өйрәнгән. Һәр чорда авылның тарихы белән кызыксынучылар күп була. Алар арасында Шаһи Әхмәт Мәңгәри, тарихчы галим Марсель Әхмәтҗанов, Наил Гарифҗанов, Вилдан Махмуд, Илсур Шакиров бар. Безне дә авылның тарихы белән гомере буе мәгариф өлкәсендә эшләгән, туган якның тарихын өйрәнгән Илсур Абый Шакиров таныштырды. Авылы турындагы язмалары, истәлекләре, тарихи белешмәләре аның 2 китабында урын ала. Меңнәр кабиләсе дигән кабилә булган иде Нугай ханлыгында. Бу Меңнәр кабиләсе тармар ителгән һәм Меңнәр менә монда йөргән урта илгә килә. Бу кабилә һәм Казан ханына хезмәт итә башлый. Иске Мәңгәргә каршы утырган булган Олы Мәңгәр авылы. Ләкин бу вакытта Батый ханның морзалары, князьләре Иске Мәңгәргә килеп төпләнгән булалар. Һәм алар Олы Мәңгәр халкын бик каты кысырыклый, мәсхәрәли башлаганнар. Менә шуңа түзә алмыйча Олы Мәңгәр халкы шул урынна күчеп, менә шушы урынга нигез салган. Авылның үзендә сакланган иң борынгы тарихи чыганаклар булып кабер ташларындагы язмалар тора. Аларның кайберләре 14нче гасырга карый һәм тарихи мәдәни кыйммәткә ия булган мәгълүматлар саклый. Биредә авыл халкы шактый укымышлы була. Монда Хорезм, Алтын Урда, Кырым, Казан, Османлы дәүләте чорларыннан калган әдәби әсәрләрнең кулъязма күчермәләре табыла. Олы Мәңгәр авылы мәгърифәтчеләре байлары белән генә түгел, һөнәрчеләре уңган халкы белән дә дан тота. Мәңгәр халкы шөгыльләнгән башлыча игенчелек белән һәм шулай ук терлекчелек белән дә шөгыльләнгән. Менә безнең аста Симет дигән елга бар. Симет елгасы Ашыт дигән елгага кыя инде. Менә анда бик зур болыннар булган. Бу болыннарда елкы ат инде ул, татарча әйткәндә. Ат көтүләре булган хисапсыз күп. Аннан соң халыкның төп кәсебе дип әйтергә кирәк инде сәүдә белән шөгыльләнгән. Олы Мәңгәр аркылы зур сәүдә юлы да үткән. Монда яшәүчеләр шул кадәр сәүдәгә хирыс була ки, хәтта Урта Азияга барып сату иткәннәре билгеле. Мәңгәрнең үзендә дә зур базар эшләгән. Бүген дә Олы Мәңгәр төзек йортлары тырыш уңган халкы белән дан тота. Авылда Мәңгәр күмәк хуҗалыгы, 9 еллык мәктәп, балалар бакчасы, фельдшер-акушерлык пункты, мәдәният йорты эшләп килә. Тарих дәвам итә. Аның яңа сәхифәләре ата-балалар рухына тап төшерми генә язылсын иде. Манзара тапшыруы өчен Әтнә районы Олы Мәңгәр авылыннан Лилия Гыйзатуллина, Андрей Корсинский. Бу көннәрдә Казанда Бөтендөнья татар конгрессының 8нче съезды уза. Бүген аның соңгы көне. Һәм әлеге съездның делегатларыннан берсе Татарстан Республикасының атказанган укытучысы, Ульян өлкәсе мәгариф һәм тәрбия министрлыгының баш белгече, студиябызда кунакта Әлфия Әбетдинова. Хәерле көн исәмсез. Исәнмесез. Хәерле көннәр.
Нишек сезгә Казанга килүләре, туган якка кайтулары? Казанга һәр вакыт сагынып киләбез. Менә Казан шул кадәр сагындыра, шул кадәр үзенә тарта, киләсегенә килеп тора. Килгәч инде китәсе килми, бик авырлык белән кайтып китәбез үз якларыбызга. Менә бу съезд сезнең өчен нинди әһәмияткә ия, менә ул татарларны берләштерүче чара буларак? Менә бөтен дөнья татарлар конгрессы бит инде ул бөтен илебезнең төрле регионнарында яшәгән һәм шулай чит төбәкләрдә яшәгән татарларны берләштереп тора. Безгә үзебезнең телебезне, динебезне, гореф-гадәтләребезне сакларга ярдәм итә. Сакларга ярдәм итеп кенә калмый, булыша. Biz her daim менә Казанның, Татарстан хөкүмәтенең, бөтен дөнья татар конгрессының ярдәмен тоеп яшибез һәм эшлибез. Ул безгә көч бирә. Менә шундый чараларга килеп киткәннән соң, кайтасында яңадан рәхәтләнеп, рухланып эшли башлыйсың. Менә Ульяновск өлкәсендә инде татарлар бик күп яши һәм анда яшәүче татарлар алар бик актив. Менә татар мәдәниятен, татар телен саклап калуда сез нинди эшләр башкарасыз? Сезнең өлкәдә яшәүче татарлар нинди эшләр башкара? Менә Ульяновск өлкәсендә татарлар күпләп яшиләр. Бүгенге көндә инде 150 меңләп татар санала Ульяновск өлкәсендә. Әгәр дә инде мәдәниятебезне, телебезне саклап калу буенча эшләрне санап китсәк, алар бихисап, аларны әйтеп китергә дә мөмкин түгел. Чөнки без мәдәният һәм мәгариф һәм тәрбия министрлыгы, өлкәбезнең татар милли автономиясе, шулай татар мәдәният үзәге, өлкәбездә чыгып килүче Өмет газетасы, без һәр вакыт бергәләп эшлибез. Һәм мин сезгә әйтеп китер идем инде мәгариф өлкәсендә нинди эшләр башкарылганны. Менә безнең өлкәбезнең җитәкчесе, автономия җитәкчесе Рәмис Фарук улы белән берлектә укучылар һәм укытучылар өчен бик күп чаралар үткәрелә. Санап китсәң, ул һәр елны үткәрәбез без ана теле укытучылары форумы. Әлеге форумга безнең Ульяновск өлкәсеннән генә түгел, чит төбәкләрдән дә кунаклар киләләр. Чувашия Республикасыннан, Татарстаннан әлбәттә кунаклар киләләр, укытучылар, мәгариф өлкәсеннән белгечләр киләләр. Аннан соң һәр елны укытучылар өчен иң яхшы ана теле укытучысы, иң яхшы ана теле кабинеты дигән конкурслар үткәрәбез. Аннан соң без һәр елны август айында укытучыларны август киңәшмәсенә җыябыз. Һәм Рәмис Фарукович белән инде алдан сөйләшеп куябыз, ничек итеп үзенчәлеклерәк үткәрик икән, укытучыларга күңеллерәк булсын икән дип. Бер елны аларны Болгарга алып барсак, икенче елны biz аларны теплоход белән Иделистенә алып чыгабыз. Очрашуга Татарстаннан шагыйрьләр, язучыларны чакырабыз. Быел да менә уйлап торабыз әле, ничегрәк күңеллерәк үткәрик икән дип, укытучыларга файдалы да булсын. Шул ук вакытта рәхәтләнеп ял итеп тә кайтсыннар, чөнки 1 сентябрьдән бит инде ныклап эшкә тотынасы була. Аннан соң укучылар өчен дә бик күп чаралар үткәрәбез. Менә безнең өлкәбездә яшәп иҗат иткән шагыйрь бар иде, Гакил Сагиров. Ул инвалид шагыйрь. Ул инде күптән түгел безнең арабыздан китте, ләкин аның шигырьләре, аның рәсемнәре искиткеч. Ул түшәктә ятып, тешләренә карандаш кабып, язарга һәм рәсем ясарга ирәнгән кеше, шәхес. Менә аның рәсемнәре без ике куллы кешеләрдә алай ясый алмыйбыз. Искиткеч рәсемнәр, шигырьләре инде менә шул кадәр тормышчан, тормышны яратып язылган, мәхәббәт белән язылган шигырьләр. Аның исемен мәңгеләштерү максатыннан без 3нче мәртәбә инде Гакил Сагиров укулары дигән фәнни-гамәли конференция үткәрдек. Әлеге конференциягә эшләрне безнең Ульяновск өлкәсеннән түгел, Татарстанның бик күп районнарыннан укучылар җибәрделәр. Чувашия Республикасыннан. Менә киләсе елда инде без географияны киңәйтергә уйлап торабыз. Самара һәм Саратов өлкәсеннән катнашырга да теләк белдерделәр. Шулай ук менә бу ел без үткәргән эшләрдән санасак, Бари Тархановның тууына 130 еллыкка багышланган иншаллар конкурс үткәрдек. Габдулҗаббар Кандалыйның тууына 225 еллыкка багышланган шигырь укучылары бәйгесе үткәрдек. Һәм үзебездә тырышабыз инде менә бу конкурсларны акча бүлеп бирү мәсьәләсендә дә укучыларга һәм укытучыларга әлбәттә бүләкләр бирергә тырышабыз. Моннан тыш чараларны санап бетерерлек түгел, тапшыруыгыз да җитмәс. Башка сорауга күчик. Мәктәпләрдә татар телен укыту вазгыяте ниндирәк? Менә мәктәпләрдә татар теле укыту вазгыяте бөтен илдә кичә дип әйтер идем.
Менә сез инде беләсез бит инде, соңгы елларда мәгариф өлкәсендәге керткән кануннар буенча карасак, бер яктан шатлыклы да кебек, име? Ана телен укыту мәҗбүри хәзер. Ләкин икенче яктан, ана телен әтиәниләр үзләре сайлап алалар. Алар инде телне сайлыйлар инде. Татар телен сайлыйлармы, рус теленме, башка теленме? Менә шунсы иң аянышы, иң кызганычыдыр. Безнең өлкәбездә күп кенә әтиәниләр башлыча дип әйтергә була, ана тел итеп рус телен сайлыйлар. Менә өлкәбездә әгәр дә түгәрәкләп әйтсәң инде 14 меңнән артык татар баласы белем ала безнең өлкә мәктәпләрендә. Шуларның 2 мең ярымы гына ана тел итеп татар телен өйрәнә. Башкалар рус тел итеп сайлаганнар. Әлбәттә инде укучылар безнең тагы түгәрәкләрдә, дәрестән тыш чараларда өйрәнәләр, ләкин ул бит инде предмет буларак дәрестә өйрәнү түгел. Аннан соң шунысын да әйтәсе килә. Менә ата-аналар сайлылар дип инде соңгы елларда татар теленә сәгатьләрне бик нык киметтеләр. Менә ул Татарстанда да бик аз калды бит инде, әйеме. Бездә дә менә иң күбе 1 сәгать татар теле, 1 сәгать әдәбият укытыла һәм инде 1 сәгать дәрестән тыш чарада өйрәнәләр. Бар шундый мәктәпләр, барысы 1 сәгать кенә өйрәнәләр. Ярты сәгать татар теле, ярты сәгать әдәбият. Бер атна татар теле укысалар, бер атна әдәбият. Шулай ук ширек дәрес укыткан мәктәпләрдә бар. Ул инде безгә өлкәбездә ничек шулай килеп чыкты? Безнең өлкәбездә балалар бакчаларында, мәктәпләрдә 5 көн генә эшлиләр. Дәресләр саны бит инде кыскарды. Шуңа күрә нәрсәне кыскарттылар? Туган телләрне кыскартып куйдылар. Сөйләп киткәннән соң инде теге мәгариф өлкәсендәге ниләрне, шуны да әйтмичә булмый. Менә тагы бер кыенлык бар инде безнең өлкәбездә бу дәресләр саныннан тыш, әйеме, әтиәниләрнең менә шулай битараф булуы дим инде. Укытучылар саны кими бара. Ширатта әтиәниләр белән эшләргә кирәк. Хәзер нинди әтиәниләрнең, кайсы буын әтиәниләрнең балалары мәктәпкә китте. Шәһәрдә туып, авылдан килгән әтиәниләрнең име. Алар үзләре килгәннәр дә шәһәргә, аз-мазлап кына русча белгәннәр. Балабыз русча яхшы белсен дип, русча сөйләшеп үстергән балалары мәктәпкә килделәр хәзер. Менә ул буынга име, милли үз аң сеңдерү. Менә шулай кирәк дип аңлату. Бик авыр хәзер. Тырышырга кирәк. Тырышабыз. Безнең өлкәбездә эшләнгән бөтен эшләр, әле мин бик аз гына санап киттем, име. Алар менә шунарга юнәлтелгәндә инде. Милли үз аңны үстерүгә, телебезне саклап калырга, гореф-гадәтләребезне саклап калырга юнәлтелгән. Без бөтен кешебезне шуңа бирәбез. Тамчы ташны тишәди, шуңа күрә бераз эшләп торган эшләр һичшиксез нәтиҗә бирә. Нәтиҗә бирә, нәтиҗә булмый дип әйтеп булмый. Менә шуны әйтергә кирәк, име. Мәдәниятебезгә килгән, име. Җырчыларыбыз, безнең алар инде хәзер Казанда, Казанның дәүләт җыр һәм бию ансамблендә эшләүче егетләребез дә бар. Алар менә шулай бит инде безнең аркада телгә килеп, мәдәнияткә, сәнгатькә кирип киткән кешеләребез бар. Уңышлар дип әйтеп булмый, безнең уңышларыбыз шактый. Һәр тагы менә бер кыенлыкны гына әйтәсем килә, укытучылар саны. Һәр өлкән яшьтәге укытучылар эштән китәләр, ял итәргә китәләр. Ә менә яшь буын укытучылар инде безгә килергә атлыгып тормыйлар. Чөнки алар укытылуы да бик нирәк кенә кыскартылган рәвештә дип әйтик. Алга таба иншалла барса да яхшы булыр дип өметләник әле, өметне үзмик. Менә эшләрегез бар бит. Иншалла шулай Пәйгамбәрбез әйткән, хәерле эшнең кайсысы яхшы, дәвамлысы да яхшы дигән шуңа күрә. Ульяновск өлкәсе инде һәр вакыт менә шундый милли җанлы, анда татарлар яши, аларга безнең сәламнәрне җиткерерсез. Һәм сезнең белән саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт кунакка килүегез өчен, Казанга килүегез өчен, әлеге съездда катнашканыгыз өчен. Рәхмәт сезгә яхшы теләкләрегез өчен. Дөнья һәр вакыт кайнап тора, һәр бер шәһәрдә ниндидер үзенчәлекле яңалыклар бар һәм аларны Алия Сәлимҗанова безнең хезмәттәшебез тотып алып, сезнең игътибарга тәкъдим итә. 2011 елдагы радиация таралуыннан соң беренче тапкыр Фукусимадагы Ивасава кымлыгы ачылган. Хөкүмәт вәкилләре аны тантаналы рәвештә ачканнар. Эвакуация зонасының бер өлешенә кергәнлектән биредә радиациянең дәрәҗәсе дә күп булган. Ә хәзер кешеләр су кыена, балалар кымда уйный. Фукусимадагы казадан соң атом электр станциясеннән 25 чакрым ераклыкта урнашкан пляжны иң беренчеләрдән булып ябалар. Радиация таралганчыга кадәр бу урын елына 30 меңгә якын кешене җәлеп итеп торган.
бирегә гаиләләре белән килүчеләрдә, серфинг белән шөгыльләнүчеләрдә бихисап булган. Фукусима атом электр станциясе 2011 елның 11 мартында 7,3 баллы җир тетрәү һәм аның нәтиҗәсендә килеп чыккан цунами аркасында зыян күрә. 6 реактор эштән чыга. Атом энергиясе буенча халыкара агентлык мәгълүматларына караганда, бу һәлакәт 1986 елгы Чернобыль атом төш казасы кебек үк категорияга кертелгән. Подольск шәһәрендә яшәүче рәссам Лилия Вәлиева дөнья күләм танылган рәссамнарның картиналар репродукциясын куртка, сумкаларга ясап, чын сәнгать әсәрләренә әйләндерә. Лилия профессиональ рәссам. Строганов исемендәге Мәскәү дәүләт сәнгать академиясендә рәссам монументалист белгечлеге алып чыккан. Уку йортын тәмамлаганнан соң үзен төрле өлкәләрдә сынап караган, ләкин сәләте тулысынча шушы юнәлештә ачылган. Миңа яңарыш чоры бик якын, беренче эшләрем дә шул чорның картиналарын чагылдыра. Боттичелли яраткан рәссамым, беренче джинсовкаларга нәкъ аның эшләрен төшердем. 1 елдан артык шушы юнәлештә иҗат итәм. Кешеләрне гади әйберләр аша, кием аша гына булса да сәнгатькә тартасым килә. Бер әйбергә рәсем ясауга 3 көнләп вакыт китә ди кыз. Үзенең максаты итеп классик сәнгатьне популярлаштыруны күздә тотканга күрә, замана поп-культура геройлары сурәтләнгән киемнәр ясаудан баш тарта ул. Лилия Вәлиева тупланмасындагы куртка һәм сумкаларны Боттичелли, Да Винчи, Ван Эйка, Муха эшләнмәләренең күчермәләре бизәп тора. 2 августтан 14-нә кадәр Казанда тормыш стиле мәдәни код халык иҗаты һәм декоратив гамәли сәнгать Etton Fashion фестивале узачак. Аның максатлары һәм программалары турында кунагыбыз белән сөйләшербез. Тат культ ресурс центры оешмасының методисты Миләүшә Насыйбуллина белән сөйләшәбез. Хәерле көн. Хәерле көннәр, хәерле көн тамашачылар. Сез бик зурлап, бик матур безнең чарабыз турында әйттегез. Мин дә сез сорау биргән шук, чөнки бик дулкынланам, үзем сөйләп китсәм рөхсәт бит инде. Әйдәгез. Без анда кунакларны бик яратабыз. Беләсезме, барыбызга да билгеле, быел Россиядә мәдәни мирас елы бит инде бит. Менә шуның кысаларында инде 2нче тапкыр безнең башкалабыз Казанда, ул инде Россия сәнәгать министрлыгы гамәлгә куюында һәм безнең Татарстан Республикасы мәдәният министрлыгы оештыруында менә шушындый 2нче халыкара тормыш стиле мәдәни код дигән 2нче фестиваль үтә. Шуннан да аның беренчесе инде узган ел бик матур итеп узып китте. Без инде тәҗрибә тупладык, кайсы җирләргә аерым басым ясарга кирәклеген төшендек һәм быел аның программасы тагын да киңрәк һәм тагын да күңеллерәк булачак дип мин тамашачыларга әйтеп куясым килә. Чөнки ел буена без менә нәкъ шушы мәдәни код өстендә эшләдек тә инде. Беренчедән шуны әйтәсем килә, иртәгә бүген була бит инде, Без иртәгә яшәбез. 2 августта Камал театры алдындагы мәйданда әлеге фестивальнең бик матур ачылышы булачак. Ул сәгать 11дә башлана. Мин барлык тамашачыларны, безнең Казаныбыз кунакларын, туристларны һәм шәһәрдәшләребезне шушы чарага чакырам. Анда инде әзерлек эшләре бар. Без кичәдән бирле инде анда чатырлар куйдык. Анда инде менә шушы фестивальнең максаты булырдай. Нәкъ менә халык һөнәрчелеген күрсәтә торган осталарыбызны чакырдык. Алар Россия төбәкләреннән, Идел буеннан, хәтта якын чит илләрдән дә килделәр. Бик күңелле булачак. Монда инде кул осталарының үз эшләре һәм осталык дәресләрендә үткәрергә, күрергә мөмкин. Һәм тагын бер яңалыгы безнең менә бу шушындый осталык дәресләре, төрле эшлекле сөйләшүләр быел бик бай концерт программасы белән бергәләп барачак һәм бик күңелле булачак дип уйлыйм. Һәм инде тагын шуны әйтеп китәсем килә. Biz иң матур, иң затлы киемнәр бүләк итүчеләрне, дизайнерларны чакырдык быел. Һәм алар белән беррәттән безнең үзебезнең Татарстанны күрсәтүче Илар Шәйхи, мәсәлән, Руслан Габов, шундый кешеләр бездә бар. Алар ирләр костюмнары, милли костюмнарны һәм хатын-кызларын костюмнарын эшләүчеләр. Бу костюмнарны Кремльдә бар бит инде безнең Кремльнең ичке тыюлыгының территориясендә бар милли кием театры. Безнең 5 көнне менә шунда күрсәтмә булачак бик матур. Аңарчы һәр көнне безнең сәгать 2дән кичке 7гә кадәр туп мәйданчыгында менә шушы коллекцияларны күрергә мөмкин. Һәр төбәктән килгән. Бу инде үзенә күрә
быйыл ничек дип әйтергә, безнең менә шушы фестивальнең максаты борынгылыкны һәм бүгенге заманчаны бергә тоташтырып, мәдәниятне һәм милләтнең үлемсез икәнен күрсәтү, шул милләтне саклап калуга юнәлдерелгән бер чара дип әйтәсем килә Байберне. Һәм аны коллекцияны күрсәтүне иң матур өлеше башкаларга да ошар дип уйлыйм. Безнең Dünya şiklәре дип аталган, һәр төбәктән килгән 100 баланың милли костюмнар күрсәтү чарасы белән башланачак, бик күңелле булачак. Мин бу өлешне һәр кешенең күреп калуын телим, чөнки кичкенә балаларның алар шушы киемнәрне киеп кенә чыгуы түгел. Димәк, аларның аңында милләтне һәм борынгылыкны югалтмау, онытмау һәм аны алга таба үзе белән дәвам итү дигән фикер туып калачак. Минем өчен әнә шунысы бигрәк тә сөенечле. Һичшиксез бу чара бик әйбәт үтәчәк, чөнки сез аны шундый тәфсилләп сөйлисез, димәк әзерлек ныклап бара. Менә икенче елда шул тормыш стиле мәдәни код фестивале узачак бит инде. Менә анда бәлки катнашучылар да катнашырга, тамашачылар да катнашырга теләр. Нәрсә эшләргә кирәк аның өчен? Әллә сез үзегез сайла баласызмы? Менә сез катнашасыз дип ничегрәк бара? Беләсез, мин тагын бер генә сорауыгызны аңладым, тагын бер генә сүз әйтәсем килә. Безнең менә быелгы фестивальнең иң төп матур бер кунагы бар. Гурада дип атала ул кеше, Хакасиядан. Ул инде безнең Россия президенты Путинның һәм Шойгуның 2 тапкыр премия лауреаты, Түрксой халыкара оешмасының мактаулы исеменә лаек булган кеше, чөнки ул менә аз санлы халыкларның мәдәниятен барлау, аны чыгару һәм аны үлемсез итү турында үлемсез итү өстендә эшләүче егет, һәм аның концертын, аның җырлавын тыңлау бик күңелле булачак. Менә халыкны шушы чарага тарту өчен без бөтен эшне дә эшләп битердек бугай инде. Ләкин әлбәттә әзерлек чаралары ул бик дулкынландыргыч. Без аны көтеп алабыз. Әле узып киткәч бераз күңелсез дә булыр. Сез әйткән сорауга килгәндә, шуннан да менә ел буе моңа әзерлек бара, без барлыйбыз. Чөнки шушы тормыш стиле мәдәни кодка кадәр бик күп чаралар үтә. Мәсәлән, Ага базар күптән түгел үткәрдегә бит, уяф бәйрәмнәре, төрле халыкларның, Идел буенда яшәүче халыкларның сабан туйлары, гырын бутон, мәсәлән, һәм менә шундагы һөнәрчеләрне күреп, алар белән аралашып, аларны барлап, аларны билгеле бер эзлекле рәвештә үзебезгә табып, җыеп, алар белән сөйләшүләр алып барып, аннан соң инде сарафанный радио дигән әйбер бар бит. Алар берсеннән-берсенә күреп, җиткереп, әйтеп, менә шулай үзеннән-үзе җыела һәм без аңа бик шатланабыз. Кайберләрен чакырып китерәбез, кайберләрен үзләре тәкъдим итәләр. Һәм әйтергә кирәк, шул хәтле кызыклы, матур сәнгать өстендә эшләүчеләр бар. Аннан соң һәм менә шуңа карагач күңел үсеп китә чыннан да. Моңарча мондый чараның Татарстан күләмендә булганы юк иде. Быел хәтта безгә Луганскидан да киләләр. Чувашиянең катнашканы юк иде бездә. Менә алар быел беренче тапкыр киләләр. Липецк өлкәсе беренче тапкыр килә. Башкортстан беренче тапкыр килә. Калганнар инде катнашып карадылар. Алар бу фестивальне ничек үтәсен беләләр, аның эштәлеген беләләр. Һәм әле бик ханымнар, бик матур, яңа дизайн киемнәр яратучы ханымнарга шуны әйтәсем килә. Безнең тагын бер яңалык бар. Дизайнер, модельер бар бит инде. Бик затлы хәзерге вакытта Раф Сардаров дигән, менә аның белән без тәкъдим итәбез иртәнге аш. Анда керү ирекле, һәркем анда кереп, бу коллекцияларны күреп, тотып карап, андагы белгечләрдән үзенә ничек итеп киенергә кирәк икәнлеге турында тулы мәгълүмат алалар. Бу инде безнең заман хатын-кызлар өчен бик матур бүләктер дип уйлыйм мин, чөнки без бит инде Мәскәүгә модный приговор тапшыруына барып йөргә вакыт юк бит. Монда модельер үзе килеп, үзенең иң кирәкле фикерләре белән уртаклаша ала. Бу инде бик киң мөмкинлекләр бирә торган чара икән. Бу чыннан да Казанның һәр почмагы гөрләп торачак. Мин тамашачыларны беренчедән Кремль тыюлыгына чакырам. Анда һәр урында эшлекле сөйләшүләр, дискуссиялар, монда галимнәребез белән шушы гамәли сәнгать, декоратив сәнгать турында һәм халык һөнәрчелеге турында, аны югалтмас өчен нәрсәләр эшләргә кирәк, барысы турында сөйләшәбез. Шул вакытта онытыла барган һөнәрчелекнең кайбер элементларын сатып алырга да мөмкин. Салык дәресләрендә катнашырга мөмкин. Камал алдындагы мәйдан бу көннәрдә гөрләп торачак. Һәм тагын бер кат барча бүген безнең тыңлаучыларны шушы чарага чакырып калам. Һәм сезне дә.
Рәхмәт, Килербез иншалла. Алла берсе. Инде барасы килә башлады. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлы рәвештә башкарырга насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Дизайнерлар турында бик күп сөйләштек. Без дә бер дизайнерны тәкъдим итәсебез килә, ул Алмаз Әхмәтҗанов булыр. Мөселман иратларының киеменә карагач, башкалар Аллаһы Тәгаләне искә төшерергә тиеш. Ул сыйфатлы, зәвыклы һәм иң мөһиме шәригать кануннарына туры килсен. Дизайнер Алмаз Әхмәтҗановның ислам модасы нинди булырга тиеш дигән сорауга җавабы шундый. Кайгына бармасын, безнең төрле төбәкләрдән киләләр, имамнар да, гади кешеләр. Алар сорый, менә ничектер мин башка милләтләр арасында торам, әйтик, һәм менә ничектер аерылырга тиеш. Biz әйтибез, әйдә затлы итеп ясыйбыз, һәм кеше күрә, безне анасын сорый, каян син, нинди халыктан, нинди милләттән, һәм ул күрә киемнән затлы милләт. Кызык, әмма Алмазның нәкъ менә мөселманнар киеме дизайнеры булып китүенә хәзрәтләр сәбәпче дисәң дә ялгыш булмас. Иң беренчеләрдән булып нәкъ менә алар милли компонентлы кием сорап мөрәҗәгать итә. Бүген Казанның түгел, Россиянең башка төбәкләрендәге күп кенә имамнарның затлы киемнәре Алмаз Әхмәтҗановның эше. 19 гасыр имамларына карасак, анда менә шундый шигүле әйберләр булмады. Ничек менә бар. Анда инде бер строгиялар шундый шигү булмады. Әмма ләкин хәзерге вакытта менә милли компонент кертеп, һәм бер әйтер өчен менә бу татар имамнар дип, без инде менә шундый узорларны имамнар сорагана башлаганнар, узорларны кертә башлаганнар. Әмма ләкин бу узорлар борынгыдан килә башлый. Бу безнең тарихыбыздан, менә кабер ташларындан да күренә, кабер ташларда күренә безнең менә шундый узорлар. Ислам модасы инде күптән экзотика булудан туктады. Дөнья үзгәрә, аның белән мөселманнарның киеме дә. Дизайнерлар безне төрле стильдәге киемнәр белән шаккаттыруын дәвам итә. Шулай да мөселман иратлары өчен тегүчләр әле күп түгел ди алмас. Ә менә мондый киемнәрне киергә теләүчеләр елдан-ел күбәюе бәхәссез. Соңгы вакытларында, Аллага шөкер, менә безнең президент тәҗриби башлагач, бу безнең җитәкчеләребез дә шундый татар милли киемдә җири башлагач, кеше хәзер унтыла, менә ирләр инде хәзер менә шул стойкалы костюмнар кия башлады, классический даже кими, чөнки күбесе даже яратып кияләр, чөнки галстук кияргә кирәкми, шундый теге неприхотливый, җылыда ул. Әйтик, яба, бүтін гәүдәләрне яба. Аллага шөкер, хәзер менә кеше, гади кеше, бизнесменнар, алар инде менә шундый костюмларга кие башлыйлар. Күбрәк яшел, зәңгәр, соры, көрән төсләргә өстенлек бирелә. Ә менә кызыл, сары, кишер сары төсләр безгә хас түгел ди дизайнер. Аның брендына хас тагын бер үзенчәлек милли шигүләр. Менә шулай Төркия, Италиядан кайтарылган сыйфатлы тукымалар Алмаз һәм аның командасы тырышлыгы нәтиҗәсендә үзебезнең зәвыклы милли киемнәргә әверелә. Манзара тапшыруы өчен Лилия Гыйззатуллина, Андрей Корсинский. Ял итеп армадыгызмы әле? Юк икән, Глина Шәймуллина Россия буенча сәяхәтләр сериясын дәвам итәр. Бүген минераль суларның шифасын күрербез. Нарзан суыннан ванна, массаж, саф тау һавасы сүзләреннән ял иткән кебек булды. Әйдә видео язмасын карагач, хәтта дәваланган да кебек булыр иншалла. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Быел җәйге туризмның популяр маршруты мөгаен минераль су шәһәрләридер. Тау, куе орман, саф һава, шифалы су, җан һәм тән өчен сихәт. Минераль сулар курорты үз эченә 4 шәһәрне сыйдыра. Бу Пятигорск, Ессентуки, Железноводск һәм Кисловодск калалары. Бүген без аларның һәрберсе белән якынрак танышырбыз. Беренче тукталышыбыз Рус Баден-Бадены, икенче төрле кояшлы кала Кисловодск. Күз алдына китерә аласызмы, биредә елына 295 көн күк йөзе аяз тора. Җәй 5 айга сузыла. Кышлары җылы йомшак үтә. Кисловодскта Европаның иң зур паркларының берсе урын алган. Аның мәйданы 1 гектарга якын.
парк ғорур наратлары һәм кешеләргә еләшкән тиеннәре белән истә кала. Ялыты йортларының яңа корпусларында шифалы нарзан су краннан агып тора. Ваннаңны тутырасың да үз белмәңдә үк дәвалау курсы узасың. Мондагы су нервларны тынычландыру, үпкә, бронхлар, кан һәм йөрәк системасын дәвалау өчен яхшы диләр. Киләсе тукталыш Европадағы иң зур ләм белән дәвалау шифаханәсе. Ул үзенең Ессентуки 4 һәм Ессентуки 17 тозлы селтеле минераль сулары белән бар илгә данлыклы. Килүгә беренче эш белән сәламәтләндерү процедураларын алырга рәхәтләнеп су эчәргә кирәк. Аннары Симашка исемендәге легендар ләм белән дәвалау шифаханәсенә юл алырга. Минераль су курортларындагы башка шәһәрләрдән аермалы буларак Ессентуки яссы урында урнашкан. Шуңа күрә бу каланы балалар һәм өлкән яшьтәгеләр яратыр. Хәзер Михаил Лермонтовның яраткан шәһәре Пятигорска юл алыйк. Монда минераль суларның 40 төрле түрі бар. Алар химик состав буенча сульфид, углекислота, радон, күкерт, бром төркемнәренә бүленә. Ял итүчеләргә Пятигорсктан 9 километр ераклыкта урнашкан Тамбукан күленнән файдалы ләм алып кайталар. Җәен туристлар Машук тауына менеп Аркан юлында йөри. Монда шәһәр манзарасы аеруча матур ачыла. Пятигорск үзенең Провал күле, Лермонтов йорты, парклары белән дә данлыклы. Толстой скверын гына алыйк. Биредә 7500 төрле чәчәк утыртканнар. Әмнә Железноводскны еш кына Швейцария белән чагыштыралар. Климаты, табигаты охшаш икән. Кала, урманнар, таулар белән уратылып алган. Чиста, тыныч шәһәр. Юлларында машиналар юк диярлек. Железноводскта күп санлы санаторийлар урналган. Сәламәтләндерү процедураларыннан соң шәһәр буенча йөреп кайтыгыз. Сезгә һичшиксез Бухара әмире сарайын 1892 елда Железный тауыннан кубып төшкән 16 тонн авырлыктагы ташны һәм Развалка тауындагы мәгарәне күрергә кирәк. Бу пещера эчендә һәр чак суык, җәендә температура 2 градустан күтәрелми икән.
Мираль су шәһәрләре буенча сәяхәт виртуаль булса да, шифасы, файдасы тигәндер дип ышанып кала. Бүгенге мин сезнең белән сау булашам, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Гөлинә, кызыклы сәяхәт өчен зур рәхмәт сезгә. Кояш булмаса, җирдә җылылык та, яктылык та булмаслар иде. Әгәр дә җирдә яктылык та, җылылык та булмасалар, тормыш та булмас иде. Заманында Абдулла Тукай шулай язып калдырган. Кояш чыгу бер мөгъҗиза, аның нурлары тормыш чыганагы булып тору икенче мөгъҗиза. Ә менә кояшның батуы искиткеч гүзәл күренешләрнең берсе. Ул да мөгъҗиза түгелме? Бұрынғыдан келген бір сөз бар. Августта түшкә кадәр җәй, төштән соң көз ди. Шуңа күрә һава торышына алдана күрмәңез. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Республикабызда эссе антициклон кочагын ачты. Яндекс погода мәгълүматы буенча, көньяк-көнчыгыш, Бөгелмә Баулы азнакайда 26 градуска кадәр җылы. Явым-төшем көтелми. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама яршаулы, Алабугада кояшлы, уртача 27 градус җылы. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида аяз 26 градус җылы дип фаразлана. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта коры һава уртача 26 градус җылы. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә 27 градуска кадәр җылытачак. Чистай, Нурлат, Мамадышта явым-төшем көтелми, 27 градуска кадәр җылытачак. Чәршәмбе шулай ук җылы булачак дип фаразлый синоптиклар. Җәй безнең яклардан китергә ашыкмый. Башкалабыз Казанда аяз, явым-төшем көтелми, көндез 28 градус җылы. Җил төньяктан. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 54%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Студияда Эльвина Насыбуллина иде. Сау, сәламәт булыгыз. Чираттагы кунагыбыз ерак араларны якын итеп Мәскәүдән килде. Ул Татарстан Республикасының Россия Федерациясендәге тулы вәкаләтле вәкиле урынбасары Эмиль Фәйзуллин. Исәнмесез, Эмиль? Исәнмесез, хәерле көн. Ничегәндә Мәскәү татарлары гөрләп яшәп ятамы? Мәскәү татарлары һәр вакыт гөрләп яшәп ята, әле күптән түгел Сабантуйлар гөрләп үтте. Мәскәү шәһәрендә һәм Мәскәү өлкәсендә әлеге бүгенге көндә Татарстанның мәдәният көннәренә әзерләнеп ятабыз. Инде зур делегациябыз бүген 50 кешегә якын Казанда 8-нче съездда катнаша, бөтен дөнья татар конгрессының съездында. Эмиль әфәнде, менә бер уйласаң, бу бит инде тарихи бер менә күңелдән ниндирәк хисләр? Шушы съездда катнашу делегат буларак нинди хисләр тудыра? Беренчедән бик зарыгып көтелгән. Үзем дә беренче тапкыр гына катнашмыйм. Быел инде аеруча 1,5 кеше дөньяның төрле почмакларыннан кемдер инде бер-берсен сагынып килгәндер, кемдер инде еракта яшап татар милли ризыкларын, биюләрен бәлки Казанны күрергә дип. Казанны күрергә, чынлап та Казан ел саен үзгәрә, матурая, шуңа күрә 5 ел эчендә
бик кат үзгәрешләр, күп матурлыклар, яңа биналар. Шуңа күрә бик зарыгып көтеп, сагынып, кеше халык инде сөйләшеп туя алмый. Моны карап торганда. Әмнә нинди нәтиҗәләр ясап, үзегезгә нәрсәдер алып кайтып китәсезме, я булмаса инде ул теге сагыну хисен басучы гына чарамы? Biz һәр вакыт Мәскәүдә дә күп проектлар тормышка аша бит инде. Татар милли гореф-гадәтләрен саклау тарафыннан, тел саклау тарафыннан без Казанга килгәндә һәр вакыт фикер алышабыз. Кем ничек, нинди проектлар, әле бүген дә, әле Мәскәүдә дә хәзер 3нче ел без туган телләрне саклау темасын күтәреп, түгәрәк өстәлләр оештырабыз. Әле бүгенге көндә мегаполиста һәм инде цифр мөмкинлекләрне куллану ул инде бик актуаль. Шуңа күрә менә бу темаларны күтәреп, башка милләттәшләр чит илдә әле карап торабыз. Мәсәлән, шул фин татарларны алыйкмы, алар бит инде анда нинди китаплар бар, мәктәпләр юк бугай. Тел саклана, алар искиткеч матур сөйләшәләр. Шуңа күрә менә бу сорауларны һәр вакыт без күтәрәбез. Үзебезгә ниндидер җаваплар табып, яңа фикерләр белән тәҗрибә алыпмы, кайтып үзебездә дә ниндидер яңа проектлар тормышка ашырга тырышабыз. Сез бит инде Эмил Казан кешесе, сезнең әти-әниегез Казанда яши, Казанга сез еш кайтасызмы да, Казан кешесенә Мәскәүдә яшәү ничегрәк? Мин Казан кеше түгел. Мин Башкортстанда тудым. Хәзерге вакытта әти-әниләрегез Казанда яшәмиме? Әйе, алар Казанга күчтеләр 3 ел элек. Сеңелем дә гаиләсе белән Казанга күчтеләр. Шуңа күрә алар хәзер Казан кешеләре. Мин һаман да кунак булып кайтам. Башкортстанда кунак булып киләбез, Мәскәүдән дә кунак булып. Әйе, бик узак торсам Казанга, бик яратып, хәтта Мәскәүдә дә үземне кунак итеп хис итәм шуңа. Бүтән җирдә дә кунак булып йөрим. Рәхәт икән. Элемтәләр ничегрәк? Менә сез Татарстан Республикасының мәнфәгатьләрен яклап күбрәк эш итә торгансыздыр дип уйлыйм. Әлбәттә инде Мәскәүнең дә сүзенә кулак салырга кирәк. Менә эш ничегрәк оештырыла илчелектә, менә вәкиллектә? Без беренчедән илчелек ул Татарстанның җитәкчелек программасын алып бара Мәскәүдә. Федераль органнар белән без һәр вакыт бик тыгыз элемтәдә. Хәзер менә 7нче ел biz яшьләр форумын уздырдык. Аның исеме Мәскәү Татарстан күпере дигән. Шуңа күрә менә бу Мәскәү Татарстан күпере буларак торабыз дип әйтергә кирәк. Сораулар бик күп, җитәкчелек көн саен Мәскәүдә, эшләр бик күп, хатлар бик күп. Федераль министрлыкларга җибәрелгән хатларны сопровождать итү. Аннары Мәскәүдә бик күп безнең якташларыбыз, милләттәшләребез яши. Татар мәдәни, үзәк башка күп милли иҗтимагый оешмалар эшләр бар, автоном башкалар, алар белән без һәр вакыт тыгыз элемтәдә булып, алар белән дә күп чаралар үтәм. Әйтеп үттем, хәзер август ахырында Татарстанның мәдәният көннәре 21 августтан башлап 25 августка кадәр бер туктаусыз көн саен чаралар үтәчәк. Ибн Фадлан дигән фильм белән ачып җибәрәбез, чөнки быел без 1100 еллык ислам кабул итүне менә шул сәбәп белән дә арада менә шул Ибн Фадлан, кстати, Илдар сезнең катнашуыгыз белән төшенгән. Бер ролдә миндә бар иде. Шуннан да кызык. Димәк, эшләгән кешегә эш бар, эшләсәң табылып тора. Сезгә бик зур рәхмәт башкарган эшләрегез өчен, конгресс эшендә, съезд эшендә уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт, һәм инде әйтеп үтим дә инде. Бүгенге көндә илчелек бик инде күп бер махсус эшләрдә катнаша белгәнебезчә махсус операция хәзер бара. Шуңа күрә безнең Равил Калимул җитәкчелегендә инде атна саен димәсәм, айга бер мәртәбә алар шул җирләргә барып кайталар. Безнең Татарстаннан чыккан хезмәт итүче солдатлар белән очрашып, җирле халыклар белән очрашып, гуманитар ярдәм тапшыралар. Әле менә бу көннәрдә алар Кырымда, шулай ук Татарстаннан чыккан солдатларыбыз белән очраштылар. Шул яктан, шул тарафтан да бик күп азакы вакытны бик тормышка башкарыла. Бик зур рәхмәт кунакка килүегез өчен. Инде Мәскәүдә, Мәскәү өлкәсендә яшәүче татарларыбызга, шул Нижегар татарларына без сәламнарыбызны җиткерәбез. Шул уңайдан Россия Федерациясендәге тулы вәкаләтле вәкилле Равил Калимуловичка да, Равил әфәндегә дә зур сәламнар.
Қобат сіздің манзарада сәлемлейбіз. Жайның соңғы айына кірдік. Бұл кетіп барған поездың соңғы вагонына болса да үләгерге тырышу көбік. Бек образ айтып әйттің, Луиза. Жайны нешік кіна зон айтырға тілесек та, жоқ шол тәмнәй бір көп болмай. Саратский яшел гармун көмеш қыңғыраулары. Шул көмеш қыңғырауларының кешкі яңғыраулары әллә нишләтә күңелне. Бу урамны атлағанда әлеге шыгыр юллары искә килә. Чөнки ул Фатих Кәримнеке. Ә без бүген аның исемен йөрткән урамның тарихы белән танышырбыз. Казанның Вахит районында урнашкан әлеге урам татар язучысы, Бөек Ватан сугышында катнашкан саперлар взводы командиры, Кызыл Йолдыз һәм Ватан сугышы орденнары белән бүләкләнгән Фатих Кәрим исемен йөртә. Революцияга кадәр икенче аркылы урам дип йөртелгән. 1920 еллардан аркылы Тукай урамы дип үзгәртелә. Хәзерге исемен 1953 елны ала. Урам кыска гына булса да мәдәни мирас объектларына бай. Татар шагыйрьләре Габдулла Тукай һәм Фатих Кәрим урамнары кисешкән җирдә Юнысов мәйданы була. 1913 елда берничә мең кеше нәкъ менә моннан бөек шагыйребез Габдулла Тукайны соңгы юлга озата. Габдулла Тукай һәм Фатих Кәрим урамнары киселешендә урнашкан әлеге бер катлы йорт үзенең күршеләреннән Юнысов Апанаевлар һәм Шамил йортыннан гадилеге, җыйнаклыгы белән аерылып тора. Алар өчесе дә якынча бер вакытта салынган һәм өчесе дә Юнысов мәйданында урнашкан. Бу 5-нче полиция участогының табибы Николай Иванович Беркутовның йорты була. 19-нчы гасыр азагында төзелә. Аның бизәлешендә татар халык һәм профессиональ архитектура үрнәкләре кулланыла. Зәңгәр мәчет татар архитектура үрнәгенә төзелгән мөһим объект. 1778 елда бу урында агачтан мәчет төзелә. 1815 елда аның урынында таштан салынган мәчет барлыкка килә. Гасыр эчендә ул бик күп үзгәрешләр кичерә. Һәр яңа төзелешне һәм төзекләндерүне татар сәүдәгәрләре үз кулына ала. Фатих Кәрим урамы Шиһабетдин Мәрҗани урамыннан башланып, Исмагыйль Гаспралы урамы белән киселештә тәмамлана. Татар теленең диалектлары шактый күп, шивәләре һәм шуңа күрә безнең телебездә бик бай. Мәсәлән, ишек алдында безнең халкыбыз төрле җирдә төрлечә әйтә. Крыльца дип тә йөртәләр, булдыр дигән варианты да бар, мишәр якларында йорт диләр, ихата дигәнендә очраштырабыз. Исеме генә түгел, бизәлеше, җиһазлары да төрле. Бу төрлелекне Балык бистәсе Тәберде Чаллы авылында урнашучы Ишек алды музеенда күреп була. Ишек алдында музей. Мондай бер ишеткәнегез бар иде мәле. Ә менә Балык бистәсе Тәберде Чаллы авылында яшәүче Илшат Шәйдуллин үзе теләп экспонатлардан күргәзмә булдырган. Әйдәгез, без дә бергәләп танышып, карап үтик әле. Безнең төп героебыз шушы музейны булдыручы Илшат Шәйдуллин. Илшат абый, исәнмесез? Исәнмесез. Илшат абый, менә шушы музейны булдыру теләге сездә ничек барлыкка килде? Бу күптәннән бар инде. Башта ничек дип әйтәм, теге иске сарайны сөткәндә килеп чыкты, мен шушындый иске әйберләр. Шуларны җыя башладым мин. Ләкин инде башта монда куйган бер җәзен генә. Аннан соң инде менә конкретнысы дип әйтәм, былтыр туды бу фикер. Экспонатларны каян алдыгыз? Күбрәге үземнеке инде теге әбиләрдән, бабайлардан калган шунда. Аннан соң менә шулай кеше килә дигән, кайлардагы инде. Миндә теге бар иде, миндә бой бар иде дип кемдер сәгать күтәреп килә шунда, кемдер әнә шундый струк дип әйтик, кемдер әнә чабата. Шулай җыелган нәрсәләр инде. Ачык музейга экспонатлар күптән түгел генә җыела башласа да, биредә буыннар чылбырын тоташтыручы әйберләр шактый. Элек авыл хуҗалыгында кулланылган җайланмалар, һөнәрче остаханәләре, төрле чорга хас фотоаппаратлар, кәрәзле телефоннар, иң кызыклысы әби-бабаларыбызның чемоданы сакланып калган. Элекке чемодан. Элекке чемодан ясаганнар, шуны бәйгәннәр менә. Инде менә үзе генә бак, менә җөргән күтәреп карадылар. О, бу шундый чемодан белән элек йөргәннәр әйме?
Шәйдуллиннар гаиләсе кул эшләренә дә оста. Матурлык тудыру аларның яшәү рәвеше. Йорт ихата алды әкияттәге кебек ясалган. Көн күреш әйберләреннән декоратив элементлар, ишек алдында янып торган чәчәкләр әлбәттә матурлык өсти. Матурлыкны гаиләбез белән булдырырга тырышабыз. Безнең инде Габдулла Тукайның мәкаль астындагы девиз белән яшибез. Яшьлегендә күп тырышсаң, эшкә бирсәң чын күңел, картлыгыңа каршыларсың, бик тыныч һәм бик җиңел дигән девиз астында шулай тырышып, шулай хезмәт итәргә яратабыз инде. Безнең авыл җирлегендә, Котыбыкаш авыл җирлегендә гомумән матур тормышлы семьялар күп. Но бу семья башкалардан аерылырак үзләренең уңганлыгы белән аерылып торалар. Алар 7 ел Котыбыкаш Сабантуенда безнең самый матур авыл ишек алды дигән номинациядә бүләкләнү бар. Алар 7 ел подряд менә шушы Сабантуйда шушы бүләкне алалар. Киләчәктә дә Шәйдуллиннар гаиләсенә менә шушы матурлык белән кешеләрне куандырып яшәү өчен исәнлек, иҗади уңышлар теләп калабыз. 7 сентябрьдән алып 11-нә кадәр 18-нче Казан Халыкара мөселман киносы фестивале узачак. Аның бүтін нечкәлекләрен Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Татар кино оешмасы директоры Миләүшә Ләбип кызы Айтуганова белә. Һәм бүген ул студиябыз кунагы. Хәерле көн исәнсез. Исәнсез Миләүшә ханым. Сезне студияда күрүбезгә без бик шат. Үзем ничек шатмын. Миләүшә ханым, без инде сезне социаль шелтәрләрдә күзәтеп барасыз. Сез һәр вакыт актив, һәр вакыт хәрәкәттә, һәр вакыт эштә. Җәйләрегез ничек үтә? Шулай актив үтәме? Актив үтә, Минем бер генә атна отпуск бар, шуның 5 көнендә мин Байкалга барып кайттым. Бер нинди путевкасыз. Иркутскка кадәр билет алдым да, Елистенкада отель алдым. Менә шулай 5 көн шул утрауга да барып кайттым. Бик нык ошады миңа, чөнки ул минем хыялым иде инде. Калган вакытта мин бит әле педагог та бит әле мин укытучы, шуңа күрә профессор буларак мин комиссияда булдым һәм без быел абитуриентларны кабул иттек. Менә шундый җәй. Хәзер инде мөселман киносы фестиваленә әзерләнәбез. Бер ай гына калды бит инде. Шуңа күрә янып пешеп мәш киләбез. Кызу чак сезнең өчен. Әлбәттә инде шул былтыргысы узганнан соң башлангандыр дип уйлыйм инде. Күпме кинофильмнар тәкъдим ителде. Кайсы илләр катнашачак? 645 заявка. 44 ил. Азрак кимеде, чөнки безнең быел менә шул Авропа илләре юк. Санкциялар булды бит инде, шуңа күрә. Ләкин без барыбер бик шатбыз, чөнки 44 ил ул менә исламның бүтән илләре дигән сүз. Мөселман илләреннән һәрберсеннән кичкенә генә булса да илдән дә барыбер кино килә. Һәм инде бу быел копродукция дигән әйбер бар, бу инде бергәләшеп эшләнгән фильмнар. Аларның бер өлеше Европа белән, Авропа белән бар. Аларның инде Аллага шөкер бирделәр безгә күрсәтергә. Белмим ничек булыр, ләкин без инде хыялланабыз, бик көчле программа килеп чыкты, конкурска бирелгән фильмнар. Һәм мин уйлыйм, кем менә бу фестивальне күзәтеп бара, нәкъ менә шул конкурска эләккән фильмнарны бөтенсен карарга кирәк. Быел безнең площадка үзгәрде, мәйданчык дип әйтик инде. Без быел киноларны Cinema 5 кинотеатрында күрсәтәбез. Бу Grand Hotel артында сәүдә үзәге, Татарстан сәүдә үзәге бар. Менә шунда 3нче этажда яңа кинотеатр. Бүтән фильмнар шулда гына булачак. Безнең берничә площадка, әлбәттә инде без аның белән генә шикләнмибез. Безнең мәсәлән әкият үзәгендә безнең балалар өчен программа була. Аннан соң китапханәдә без Ринат Ибрагимовка багышланган шундый истәлекле кичә үткәрәбез. Милли музей белән без бергәләшеп джазның 100 еллыгына шундый зур программа әзерлибез, кинога багышланган инде. Шуңа күрә безнең зур программа быел. Әле менә бу культур-мультур дип әйтик инде һәм конкурс программасыннан тыш безнең әле эшлекле мәйданчык бар. Бу Казан мәдәният институтында була. Анда беренчедән була шундый кино базар дип әйтәбез инде. Төрле дистрибьюторлар һәм кем фильмнарны ясый, менә шул киностудияләр бергәләшеп
аралашып, шунда инде бер-берсе белән танышып, яңа проектларга нигез салалар. Нигез салалар. Шул ук вакытта шунда ук безнең питчинг була, бу сценарий конкурсы. Быел безнең бик күп заявкалар, теләүчеләр бар. 34 булды инде менә, без 10-ны гына алабыз. Һәм форум киношкол дигән шундый чара үткәрәбез. Бу инде бөтен Россиядән дәүләт вузлары гына түгел, кичкенә генә шундый шәхси мәктәпләрендә чакырабыз. Чөнки менә бу регионнарда төшерә торган фильмнарны төшерә торган студияләрнең бөтенсен бер проблема бар. Бу менә режиссерлар бар, әйме? Актерлар бар, менә кем обслуживает, менә техник ягын гына түгел әле анда. Мәсәлән, рәссамнар, гримерлар, шундый теге менә средний слой дип әйтәбез русча. Костюмерлар, менә алар юк. Бездә генә түгел, гомумән Россиядә юк. Менә шуны ничек әзерләргә, кайда, ничек, нинди программалар, шуның турында без менә шул мәктәпләрдән. Әле бит аларны театрдан гына да алып булмый, мәсәлән, киноның спецификасы бар. Спецификасы бар, фестиваль кино карауга гына шикләнеп калмый. Монда әле программада бихисап бай. Менә киноларга килгәндә, киноларны берләштерүче ниндидер җепләр бармы? Сез бит инде ул киноларны күрдегез. Ниндидер бер тема, аерым бер тема, шәхесләр бәлки. Быел беләсезме нинди тема? Беренчедән күп фильмнар бар яшүсмерләр турында. Менә мин үзем дә быел гаҗәпләндем, чөнки элегрәк ул шул хатын-кыз хокуклары, ниндидер анда кимчелекләр менә җәмгыятьтә булган. Ислам дөньясының ниндидер проблемалары. Быел нәкъ менә шул балаларга, яшүсмерләргә шундый бер акцент бар. Мин уйлыйм, бу чыннан да менә шундый буталчык заманада ниндидер нокталар булырга тиеш бит инде. Идеология дигән әйбер хәзер шиктер аксый безнең җәмгыятьтә. Бәлки шуның белән бәйледер дип уйлыйм мин. Шул ук вакытта безнең соңгы арада, соңгы бер 3-4 елда хатын-кызлар күбәйде, режиссерлар арасында, продюсерлар арасында. Һәм менә шундый теге хатын-кызларның темалары аларның бит инде аерым үзгә була. Шуңа күрә менә шундый теге бер тенденция барлыкка килде менә шул киноларны караганда инде. Әлбәттә, ислам динендә булган кагыйдәләр ансы инде әлбәттә бар. Һәм үлем турында менә, мәсәлән, ни өчен яшибез без? Менә мәгънә нәрсәдә? Менә шундый сорауга җавап эзлиләр безнең режиссерлар. Менә шундый тематика. Жюридә кемнәр булачак, менә әле әйтергә ярыймы, әллә якынайгачарак әйтербезме икән? Безнең пресс-релиз китте инде, жюри әгъзалары билгеле. Менә шунысын әйтергә кирәк. Беренче, икенче фестиваль булган микән, безнең «Мусульмане» дигән фильм программада бары һәм ул приз алды. Бу инде Россиядә беренче фильм булгандыр менә шундый ислам турында, толерантность дигән әйбер турында. Менә шул Владимир Хатиненко безнең быел жюри рәисе була. Бирәгә бит. Мин уйлыйдым, катнашам икән бу кеше дип менә. Менә катнаша һәм ул реставрацияләнгән версиясын алып килә безгә. Бу киноны без инде шул яңа форматта күрәчәкбез. «Мусульмане» киноны. Евгений Миронов катнашында. Инде ачыш безнең бит инде бар әле фильм, теге фестивальне ача торган фильм. Анысы инде Ибн Фадлан, менә сез аны беләсез, монда төшерелгән ул. Менә шул инде бөтен площадкаларда беренче көнне шуны күрсәтәбез, Ибн Фадланны. Һәм кунаклар да бик кемнәр киләчәк? Анысын әйтмим. Аны сер булып калсын. Анысын якынайгач тагын сөйләшербез. Чакырсагыз, шуны сөйләшербез. Иншалла, анда сөйләшербез. Уңышлар теләп калабыз. Шуннан да менә быелгы фестиваль, әле сез сөйләгәннәрдән чамалап утырам да, бу кино белән генә мәшгуль булу түгел, бу ниндидер бер мәдәни агарту, бик киң, зур программа плашлый торган бер форум. Рәхмәт сезгә. Алдагы көннәрдә дә уңышлар юлдашыбыз. Күрешербез. Без Татарстанлылар Казан халкы түземсезлек белән фестивальне көтеп калабыз. Тапшыру Жәй көне кая барырга дип аптырыйсызмы? Әнә кеше аптырап тормаган, метеорга утырган да тәтешкә болгарыга юл тоткан.
Идел киңлекләрендә гизәсең, тарихи урыннарны да күрәсең. Кемдер Кама тамагында төшеп кала, без дә шунда калып торабыз бүген. Шушы пристань буйгына да нинди ямле бит. Ниндидер үзгә кайф монда. Килү китү, ыгы-зыгы, юлчылык, яңа җирләр, яңа офык ачылып тора шушыннан. Хәер, тагын да киңрәк, бик киң дөнья ачыла торган башка урын бар әле монда. Иделнең уң як ярындагы иң биек нокта. Әмма анда соңрак барарбыз. Әле метеорны узатып кала. Бу Кама тамагындагы иске пристань. Туфан абый Миңнуллин турындагы тапшыруда кирип калган булган. Туфан абый Кама тамагыныкы бит. Олы Мәрәт Хуҗа авылыннан. Анда хәзер аның музее, иҗат йорты бар. Экскурсиягә дип Мәрәт Хуҗага да кирип чыгарга була шунда. Олы Мәрәт Хуҗадан ерак түгел кеше Салтык авылы бар. Бакый урманчының тамырлары шуннан бит. Әтисе шушы авылныкы. Алар яшәгән йорт та исән әле. Салтык булыны картинасын шундагы балача хатирәләренә нигезләнеп ясаган бит урманчы. Әле Кама тамагын күрергә генә түгел, татып карарга да мөмкин. Алма, чия, слива, гөлҗимеш, мәтрүшкәсе атаклы инде. Хәзер Татарстандагы иң зур йөземлек тә шушында. Кама тамагының тагын бер үзгә тәме. Камамбер һәм бри, француз сырлары. Альберт Насыров кертте ул тәмне бу якка. Хәзер инде Айгыр тауга, Лабашка юл тотсак та була. Диңгезнең зәңгәрлеге, җилнең сиңа канат куя торганы шушында. Шулман белән Идел кушылган җирдә. Шуңа Кама тамагы дип атала да инде ул. Кунакхана безгә рәхим итегез. Республикабыз өчен мөһим вакыйгаларның берсе ул әлбәттә 30 август республика һәм шәһәр көне. Болгар радиосы бу көндә зур концерт оештыра. Анда Татарстанның атказанган артисты Илназ Бах белән җырчы Гүзәл Идрисова да катнаша. Бүген алар студиябызда кунакта. Исәнмесез. Исәнмесез. Барша телевидение караучыларга һәм сезгә. Без сезне инде җырчылар буларак кына түгел, бакчачылар буларак та беләбез. Җәйләрегез ничек уза? Аллага шөкер, җәйләр быел шулай ук бик уңышлы дип әйтәм, бик уңдырышлы. Утыртып киткән бөтен теге яшелчәләр, утыртып куйган яшелчә бөтен инде җимешләрен бирәләр. Аллага шөкер, әллә каян барып сатып аласы юк. Бакчадан гына җәбез алып керәбез. Үзегез эшлисезме, әллә кеше яллап кына эшләтәсезме? Әлбәттә кеше яллый. Мин хатынны яллыйм, ул мине яллый. Бер-беребезне яллыйбыз да. Аллага шөкер. Бу ел җиләкләр бик күп булды. Каен җиләге үзебездә үсә. Урманга барып йөрисез дә, чыгасың да, җыеп акырып башlasың. Субханалла. Әле һаман бар, әле килегез. Киләбез. Анысы да монысы минем җәмәгатемдә аларның лайфхакларын куллана, менә ди бакларды еракка китеп барганда, гастрольгә озакка киткәндә берничә литр суны гөл төбенәме, агач төбенә куеп китәләр икән, бик әйбәт икән ди. Менә шушыны кулланасы килә башлады әле үземнең. Гөл төбенә үк төбенә үк куймыйм инде, мин аны асып куйдым. Беренчесендә инде мин 5 литрлы шушы бутылка дип әйтик инде, су бутылкаларын элеп куйдым да, шуннан инде система тамып тора. Тамып тора. Быел инде ул бутылканы зурайттым, 20 литрлыгын элеп куйдым. Ул инде берничә рәткә, бер 10 көнлек гастрольгә җитә. Рәхәтләнеп, 10 көнлек түгел, 5 көнгә җитә. Тамып кына утыра. Әйләнеп кайтканчы кыярлар дымлы утырды. Кыярлар дымлы, инде әйбәт зурайып үскәннәр инде. Әле сезнең ярдәмчеләр дә бар бит. Алар ярдәм итәме? Ярдәм итә. Ашылар гынамы? Бездә кем эшләми, шул ашамы безнең гаиләдә алай, бөтен кеше эшли. Һәрбер кешенең үзенең лейкасы бар, һәрбер кешенең үзенең күрәге, тырмасы бар. Ул малайның уңышларын хәл бит әле бик оста музыкант. Аллага шөкер, менә быел инде җәйдә теге дөресен әйткәндә теге жал итә. Жал итә, әйтеп карыйбыз инде, онытасы түгел. Анда мидән беренче төрле гармонда уйнарга кирәк иде. Бер генә дә түгел. Шуңа күрә инде биргән программасын, укытучылары биргән программасын булай инде көндәлек рәвештә уйнап чыга, тиз-тиз генә, онытмаскан өчен. Но әле инде теге укытучы да бик теге мәктәпкә бармагач,
аның хәтле кырыс таләпчән түгел. Шулай да карамастан менә әле бик бабайларда җал итте бит әле баян алмаган кичә кайткач менә списогын төзегән, бөтен үзенең уйнаган әсәрләрен һәрберсен кабатлап чыкты. Шуны мин тыңлап торам бит инде, әле онытмаган. Шуны сөйләре бар инде, бөтенсендә уйный. Кабатлап чыга. Бакчадан балалардан сәхнәгә күчегән. 30 август буласы концертка әзермесез? Әзерләнеп бетеп киләбез. Бик әле төгәлүгә әзер дип түгел, чөнки менә яңа җыр өстендә эшлибез. Бүгін шушы көннәрдә генә әле менә аранжировкасын алдык. Шуны өйрәнеп бетеп, яңадан инде тавышларын яздырып, өсти сәйверләрен өстәп, артык булганнарын кисеп дигәндәй, шушы яңа җыр мәхәббәт темасына язылган Син кирәк дигән җыр белән Алла бирсә, чыгыш ясарга премьера булачак, димәк. Бик матур грандиоз концерт булырга шагын инде менә әгәр дә инде сезнең кунакларыгыз, классташларыгыз, туганнарыгыз шул көнне Казанга кунакка килә икән, рәхәтләнеп шушы концертка җыелышып килергә мөмкин, чөнки бу бик күп артистлар катнашында концерт булачак. Анда хәтта әле мәгълүматлар буенча мин әле шундый бердә иштем, тамашачыларга сәхнәгә менеп артистларны игълан итү мөмкинчелеге дә бар һәм әле алай гына ел дәверендә шушы bir ел дәверендә ниндидер бәхетле тамашачы ел буе бушка Болгар радиосыннан котлаулар бирергә мөмкинчелеге бар. Субханалла. Ниндидер шундый бу яңалыкны сездән беренче тапкыр ишетәбез әле. Ташлама өстенә ташлама икән. Әле ахырдан бик грандиоз зур салют булачак икән. Шуңа күрә бик рәхәтләнеп сәгать кичке 6-да башлана пирамида концертлар залында инде бөтен туганнар, дусларыгыз белән җыелып килсәгез менә дигән. Кем генә юк, анда бөтен татарстан. Безгә әллә кайчан сезне чакырасы булган. Концерт турында хәбәр мәгълүмат ишеттек. Әле бөтенсен әйтеп бетермәдек әле. Баранда. Алайса калып торсын әле 30-да кадәр вакыт бар бит, 30-на кадәр. Хәзер планнар ял турында сөйләшик инде. Менә җәй көне бит эш кенә түгел, ял итәргә дә кирәк. Ничек ял итәсез? Ничек ял итәбез дип. Ял эш белән узады. Ял эш белән дә уза, әле менә шушы балаларның бераз гына күңелләре булсын дип инде һәм теге үзебезгә дә бер күңел җилкетеп бер диңгезгә барып кайткан идек. Уртанчы малайның туган көне, шуның туган көне уңайыннан инде диңгезгә путевка алып барып Коя бардыгыз, нишәдегез, яхшы телдә тордыгызмы? Яхшы телдә бик яхшы булды. Балаларга иң мөһиме шуларга шады. Диңгез. Әйе. Аннан кайткач инде рәхәтләнеп, җыелышып кайтып киттек җиләккә. Без киткәндә монда яңгыр явып калган иде, көннәр бузылып, шалтыратып торабыз бит инде. Без кофта киеп йөрибез, куртка киеп йөрибез диләр. Без дигәндә 43 градуста җирдек. Аннары монда кайттык, көннәр 30 градуска әйләнде, яхшы булды. Без һәр вакыт шулай, гастрольдән кайтканда, читтән кайтканда, Казанда шулай. Һәр вакыт җылы, һәр вакыт куры, һәр вакыт матур. Казан шундай була ул. Кайтып төшкән вакытта. Яңгырлы булса да рәхәт була Казанда. Жал булса да Казанны барып сагынып кайттык. Әлбәттә. Сагынып кайтып үзебезнең табигатькә чыгып, җиләкләр җыеп, себеркәләр әзерләп, ансына өлгердек. Аллаһка шөкер. Менә бит, кеше әле себеркәләр өлгергән. Әйе. Инде афәрин генә диясе кала, һәр яклап җитешсез, булдырасыз. Алга таба да шулай булсын. Җәйнең бер айыгына калып бара, шуңа күрә аны файдалы, эшлекле үткәргә тырышыгыз. Сезгә карап һәр вакыт сокланабыз һәм шатланабыз. Бахлар гаиләсе исеменнән тамашачыларны чакырып та калсагыз, 30 август көнне әлбәттә инде шәхсән үзебез дә булабыз һәм бик күп артистлар була. Менә әйткәнемчә, төрле күңел ачу чараларыннан тыш әле ул тамашачыларга төрле мөмкинчелекләр була. Әйткәнемчә, инде ел дәверендә менә Болгар радиосында котлау мөмкинчелеге бар. Аннан соң инде син әйткәнчә нәрсә булды дидең әле? Бик күп кызыклы. Артистларны игълан итү дип. Артистларны игълан итү. Әле тагын нәрсәдер бар. Салют та булачак. Бик кызыклы тагын бер ни калды, уныттым әзрәк. Килгәч күрсә, җыелышып матур булып, күп булып килегез. Бер яшрашырбыз шунда. Тактада йөзгәнегез бармы? Тактада? Әйе. Сноуборд дип әйтәсез. Юк, без матраста гына йөрәбез. Алайса хәзер бергәләшеп видеозма карарбыз, анда тактада йөзергә дә өйрәтерләр. Җәйге матур көннәрдә гел табигатькә тарта. Саф һавасы, урманнары. Елга буе. Һәм әлбәттә, су күрү, йөзү процедураларын кулдан ычкындырасы килми. Җәйге һавада спорт төрләренә килсәк, алар бик күп. Бүген без тактада йөзеп карарбыз. Аны саббординг, сабсерфинг һәм падлбординг дип тә йөртәләр. Ягъни тактада басып ишкәк ярдәмендә йөзү. Физик яктан чыныктыручы актив спортларның берсе ул. Бүгенге көндә ул бик популяр. Тик аның кайдан килеп чыкканын күпләр белми. Основатель его, Лэрд Гамильтон. Аны якынча 2000 елда Лэрд Гамильтон дигән кеше уйлап тапкан.
Үзенә озын агач тактадан longboard ясата. Һәм инде Малибу киңлекләрендә йөзеп, табигать белән хузурланып йөри. Агач такта җилсез урында йөзү өчен уңайлы түгел. Шуңа алар һава тутырылган такталар уйлап табалар. Булары күпкә җиңел, җинаграк була. Аннан ул әкренләп ил буенча тарала. Минем белгәнемчә, Казанга бу спорт төре 2018 елда килеп керә. Кешеләр бирегә күбрәк йогадан соң яки эш алдыннан киләләр. Суда барыбер ниндидер тынычлык аласың. Рөстәм, әлеге спорт түрен син ни өчен сайларга булдың? Попал на самом деле случайно. Меня друг позвал покататься. Монда мин очраклы рәвештә килдем. Дустым, йөзеп карыйсың килмәме дип чакырган иде дә, миңа бик ошады бу. Бер атна эчендә инде курыкмыйча тактада басып та, утырып та, ятып та йөзәргә өйрәндем. Шунысы мөһим. Инструктаж үткәргән вакытта игътибарлап тыңларга кирәк. Чөнки күбесе, айрыша кызлар, фотога төшәргә дип киләләр. Нишләргә, кая барырга дип боргалана башлыйлар. Такта авырлык үзәгенә нигезләнгән. Артык хәрәкәтләнгән саен суга егылып төшү очраклары ешрак булырга мөмкин. Гамәлдә кулланып карыйк. Думаю, скоро мы попробуем. Рөстәм әйткәнчә, иң башта инструкторның аңлатканын диккать белән тыңларга һәм эшләп карасак та була. Это страховочный трос, лиш. Он служит нам, если вдруг мы упадем с доски, доска далеко от нас не отплывет, и уже доска будет служить нам спасательным кругом. И мы подплывем к ней и спокойненько заберемся. Инструктор янәшәдә булганда күңел тыныч, тик тактада син үзең генә. Беренче йөргәндә куркыта, тик бераздан соң аның рәхәтен сизә башлыйсың. Тактага бас та йөз, аның бар ләззәте шунда диләр алар. Җәйнең матур көннәрендә балым да алып куярга, шифалы үләннәрен җыярга, кышлыкка кайнатмалар ясап куярга сәламәтлек һәм теләк булсын. Шуннан да сәламәтлегебезне кайгыртыйк, эшлекле һәм файдалы көннәр теләп, Мазара тапшырыны иҗат төркеме Илдар Кыямов һәм Луиз Закирова сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр исән имин йөрегез. Исәнлектә күрешик.